Бүген иртә белән бар галәмдә ир-атларны ватанны саклаучылар көне белән котлый. Ә безнең гаиләдә бу аеруча бик кадерле бәйрәм. Чөнки ир-атлар көнендә нечкә күңелле, олы йөрәкле, нәфис, чын хатын-кыз холкы белән минем яраткан хатыным Ләйсән Наил кызы Курмаева туган. Дип башлаган котлау сәламен җан юлдашыгыз Эмиль Ниязович. 8 ел элек үз елымда мин шаян һәм шук, шул ук вакытта бик җитди, ягымлы, гүзәл, күз явын алырлык матурлыкка ия булган кадерлемне очраттым. Бер күрүдән үк мин аңа бөтен җаным, тәнем белән гашык булдым. Белмим, нинди көч мине ул чак мәхәббәт иленә алып киткәндер. Көне-төне бу гүзәл кыз минем хатыным булса иде дигән хыял белән яндым. Кавышып очраша башлагач, бар дөньям яктылыкка тулды. Нәкъ аны эзләгәнемне һәм үз бәхетемә ирешергә тиеш икәнемне ачыктан-ачык аңладым мин. Хак Тәгалә язмышы белән без никах укытып матур туйлар уйнадык. Аның белән һәр аткан таңым каршылаган кичем дә иң матуры булды. Олы бәхетемне тагын да арттырып, минем күчермәм итеп, татлы улым Русланны бүләк иткәч, Ләйсәнемне тагын да ныграк сөя башладым. Аның сыман уңган куллы, җылы күңелле, олы йөрәкле хатын да, Газиз әни дә бүтән галәмдә юктыр. Һәр вакыт җылы өйдә пешкән тәмле аш белән көтеп ала. Җылы түшәк, ягымлы караш, елмаючан йөз. Үз бәхетемә үзем генә күзләр тидермим. Шөкер Аллага, мин бәхетле Ләйсәнем синең белән. Яратканым, туган көнең белән котлап, беренчедән бик көчле яратуым турында сиңа әйтәсем килә. Синең сыман көчле рухлы, кешеләрне бер генә дә очратканым юк. Без булдырабыз дисем дә, тагын мине алга этәрәсең. Яшәр өчен миндә көч уятасың. Бар булуың өчен, миңа мәхәббәт бүләк итүең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Укылган никахыбызга тап тидермичә, Ходай язган гомерләрне парлы килеш үтеп, балалар, киләчәктә оныклар бәхетенә дә шатланып яшик. Эшеңдә уңышлар, гаиләбездә тынычлык, йөрәгеңдә җылылык булсын һәрчак. Бар бәла-казалар да безне уратып узсын. Син бәхетле булсаң, мин дә бәхетле булачакмын. Син бит мине бик бәхетле иттең, яратуың белән үземне. Алсу таңнар миңа бүләк итеп, үбеп алып минем күземне. Бар йөрәгем белән сине сизәм, кочагыңда эрим, назланам. Күзләреңнән күземне ала алмыйм, синнән башка түзмим, сызланам. Башка ярлар миңа кирәк түгел, сине генә килә сөясем. Назларымны, кайнар хисләремне сиңа гына килә бирәсем. Өзелеп мин сине яратамын, бул син яннарымда гомерлек. Икебезнең йөрәк бергә типсен, сөюебез булсын мәңгелек. Кадерле Ләйсән, яраткан тормыш иптәшегез махсус сезгә дип бүләккә җыр да сайлаган. Әйдәгез, бергәләп аны тыңлыйк әле. Үземнеке, үз болытым, үз яңгырым, кояшым, килә гомере буйларына, синең җылың тоясым. Йөрәгең ашкынып торсын, үземнеке дияргә, ә мин вәгъдә бирәм сиңа, гомере буе сөяргә. Үземнеке, син Аллаһның бүләге. Үземнеке дигән саен балкый күңел түрәләре. Үземнеке, үз ярым син, үз барым, гөл үз булып, түзем булып, яшәргә иде җаным. Үземнеке
Сөйесің де үретесің көшақта Сүйінасыңны саласың мәхәбәтле ушаққа Әмин сабый баласыман Сыйынам сиңа хаман Иң қадірлі хисләр түзәм Татлы сүзләрім табам